Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе янә сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Яратыгыз, яратылыгыз һәм саф хисләрегезне, изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерергә ашыгыгыз. Бүгенге беренче котлау хатыбыз 90 яшьлек олы юбилейын каршы алучы Фәния Насретдин кызы Мөхәммәд Алиевага багышлана. Түбән Череккүл авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Югары Яркей авылында игелекле гомер кичерүче, яраткан газизләрдән газиз әнкәебез, ягымлы картыебыз, карт-картыебыз Фәния Насретдин кызы Мөхәммәд Алиеваны ихлас күңелдән олы юбилее 90 яше тулу уңайыннан кайнар котлыйбыз. Кадерле кешебез, безнең бердән-беребез, күз нурыбыз. Күркәм 90нчы көзеңне дә синең белән бергәләп, исәнлектә, саулыкта, шат, күтәренке кәефләр белән каршы алыбызга без бик шатбыз. Шундый бәхетле көннәр синең тормыш дәфтәреңә шактый урын алып торсын әле. Җан һәм тән тазалыгы, балалар бәхете, муллык, иминлектән аермасын Ходай. Кадерле безнең тормыш юлы сакланырлык, горурланып сөйләрлек. Кеше яшьтән үк авыл тормышының мәшәкатьләре уртасында кайнап үскән ул. Бар гомерен авыл хуҗалыгының терлекчелек тармагына багышлый. Эшләгән дәврендә югары күрсәткечләргә ирешеп, күп тапкырлар республиканың социалистик ярышында катнашып, алдынгы урыннарны били. Тырыш, намуслы, фидакар хезмәте бик күп почет грамоталары, мактау кагазлары, орден, медальләр белән билгеләнә. Яшьлегендә тормыш иптәше, әткәебез, карт әтиебез, Идиятулла Шәрифулла улы белән гаилә корып, 4 балага гомер бүләк итеп, төн йокларын йокламыйча, күз карасыдай карап, саклап, яклап, бар йөрәк назарын биреп, җан җылларын тигез өләшеп, яратып үстерделәр. Бүген барыбыз да тормышта үз урыннарыбызны табып, гаилә корып, уңышлы эшләп йөрибез. Аллага шөкер. Кызганычка каршы, бүген әнкәебезнең 90 яшьлек олы юбилейын каршы алганда, әткәебез генә арабызда юк. Урыны ыжбакта булсын. Безнең әнкәебез әле күз тимәсен, олы яшьтә булуына карамастан, җитез хәрәкәтле, көр күңелле, җанлы тормыш уртасында кайнап яши. Килгән саен безне тәмле ризыклары, эссе шәйләре, шат елмайган йөзләре белән сагынып каршы ала. Кайтыр юлга чыкканда изге теләкләрен юллап, озатып кала ул безне. Сөекле әнкәебез, без син булганга бәхетле. Синең белән тормышыбыз да матур, яшәешебез дә мәгънәле. Безнең белән син дә бәхетле булып, исәнлек, саулык белән озын гомер ит. Маңгаеңда сырлар үткән еллар, борчуларың изе, ак чәчең, барлык балаң әнкәй рәхмәт әйтә. Котлы булсын 90 яшең. Кадерле без, озын-озак яшә. Якты нурлар сибеп дөньяга, без бәхетле яныбызда һәрчак син исән-сау гына булганда. Сине яратып балаларың, улларың Салават, Ринат, кызларың Фәйрүзә, Резида, киленең Рәшидә, киявың Флүн, аныкларың Айгел, Рәмил, Артур, Флүрә, Илнур, Руслан, Рөстәм һәм аныкашларың. Хөрмәтле Фәния Насретдин кызы, 90 яшьлек якты гомерегез котлы булсын. Бүген сезгә нинди генә теләкләр, нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки сезнең гомер үзе бер тарих. Ул тарих битләренә күз салсаң, анда күпме истәлекле вакыйгалар, кайгы, борчу, сагыш белән бергә шатлыклары, бәхетле мизгилләре дә бар. Алдагы көннәрдә дә сәламәтлегез ыныклы булып, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, ынык-ыныкашларыгыз өчен сөенеп кенә яшәргә язсын.
Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Очар куштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Кадерләп яшибез, йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгырып